Җибәргән, беләгенә кайнар дәрт йөгергән яңа елда пешкән пилмәннән. Авыз ачып җегәр туплавына ике атна вакыт узмастан, кач мануда чумып бозлы суга ир-егетләр гайрәт сынашкан. Ут ае дип мартны, хут ае дип борынгыдан сөйләп килгәннәр. Ат юлына чыккан суга карап, ел килешен сыный белгәннәр. Дөрес булмас халык юрауларын дингә генә бар кайтару. Утны-суны кичәр ут яшьлекнең бер бәйрәме булган май чабу. Кар астына мартта уты кергән, апрелендә суы йөгергән. Язга йөзен куеп, җир җылынган. Ул җылынгач, орлык сибелгән. Яздан чәчеп өмет орлыкларын, җиргә чәчеп бәхет өлешен, изге бәйрәм итеп олы көнен каршылаган майда игенчең. Өй тутырып, мичтә күмәч пешә, каймак ясый, күкәй маналар, көн озынга өйгә бер кермичә, отыш уйный тауда балалар. Ташу китә, җир-су кибеп бетә. Җәй башының тулы ямьнәре, җәй башлары белән торыйсым килә. Яшеллек һәм яфрак бәйрәме. Кочак-кочак яшел яфрак җыйдым, капка башкайларына элегез, җан сөймәгәннәргә димләмәгез, үз дигәннәремә бирегез, дип кызлар җырлый кушылып гармунга. Мәхәббәтнең үз иреген хаклап яңгыраган көче бар монда. Бәрәңгеләр инде эшкәртелгән, папайланган сары тузгана, юкә чәчәк ата, әнҗел килгән, яшел борчак җиткән, кузгалак. Үзәннәрдә билдән чәчкә үлән, җир тынлыга сусыл үсәме, әүвәлгедән мактап сөйләнелгән җырга кергән Питрау печәне. Тәрәзәләр ачып бер сызгырдым, Питрау печәннәре кипсен дип. Питрау җитсә, авыл тәкә суйган. Бар кеше дә авыз итсен дип. Табаларда тәбә, бавыр кызган, яңа балын авыл агызган, итле токмач пешкән, җәй күзенә саклап торган затлы ак оннан. Көзләр кергән кыш җиргә, кыр уңышы ыларларга, келәтләргә юл алган. Инде пешкән покрау пироглары төрле ярма, төрле орлыктан. Бушап калган басуларны иңләп, кыйгачланып киткән торна, торналар. Басуларда инде кырпы кырау, су читләре чират торалар. Ындыр артларында этләр генә, терлек-туар кергән абзарга ихатадан өйдән өйгә күчеп өмә йөри, ихатада кими казлар да. Инде морҗалардан чыккан төтен туры менә көннәр салкынга, инде халкым бераз черем итеп әзерләнә. Нәрсәгә? Авыз ачуга ел әйләнеп үттек, әйеме? Керәшеннәрнең шундый бәйрәмнәрен Яздан, көздән, кыштан, җәйләрдән алып кара, алар бар да табигатькә, эш-хезмәткә, җиргә бәйләнгән. Рәхмәт!